Хөрмәтле дуслар, Дөнья студиясендә кунакта бүген Денис Бәдретдин, ун Финляндиядә яши һәм эстрада җырларын иҗат итә һәм башкара. Денис Бәдретдин билгеле эстрада җырчысы да һәм үзе автор да. Нинди кәефләр, ниятләр белән килергә җыенабыз август аендагы корылтайга? Ну, август аенда, таби, теләкләр дә, көткән әйберләр зур, чөнки бу бит 5 елда бер тапкыр шулай бит рәтләнә дә, анда, анда инде күп, бигрәк тә үз милләттәшләребезне, үз халыгыбызны дөньяның төрле почмагыннан күрешәбез һәм ул шундый ышаныч һәм көч бирә безнең киләчәгебез өчен, татар киләчәге өчен, мәдәният тә, тел өчен. Ә менә фикерләр, Ниндидер теләкләр була бит. Менә үзең шөгыльләнгән җирләрдә, Финляндия татарлары, музыкада, сәнгатьтә, телләрдә. Менә нәрсә канәгать түгел һәм аны син чишеп җибәрер идең? Ну, таби төрле эшләрне мин прогрессив кеше булганда, булганга тизрәк тә теләр идем төрле эшләр алга табан барсын, ләкин дә үземнең карьерамны карасам, мин 40 ел әүвәл мондан хиянләнгән идем татар телендә рок-музыка чыгарырга. 5 ел үткәч инде Өметем өзелә башлады. Әле 40 ел үтте, әле карасам, яңа яшь буын бар яхшы артистлар касары татар телендә заманча музык язалар. Ягъни ул миңа шуны өйрәткән, кирәк булырга сабырлык һәм көч озын вакыт эшләргә. Ләкин дә мин нәрсә турында һәрвакыт кайгырам, ул бу безнең телебез турында. Дә мин мин әлдә дә шул фикердә, бездә җитәрлек Татарстанда бигрәк тә Әһәмият һәм ярдәм бирмиләр бу заманча яңа буын татар музыкантларгамы булсын, актерләргәме булсын, биючеләргәме булсын. Чөнки бер факт та бар. Ул факт та шул, яшь буын үз үзенә ошаган музыканы диик, театрны тели карарга. Ә ул икән татар телендә юк, ул аны рус телендә карый һәм инглиз телендә карый. Шуның өчен безгә кирәк иде хупларга безнең үз яшь артистларыбызны, аларны аларга мөмкинлек бирергә чыгарырга, ничек төрле эстрада һәм башка артистларга күп акча түгелә, нинди күп аларга промоция ясала, күпме радиода уйнатыла, шулай ук бу заманча музыкантлар да кирәк иде. Чөнки безнең яшьләребез өчен телне саклар өчен Ул гына юл бар, башка юл юктыр. Менә шул юлдан бара башлаган башка татар яшьләре, кызлары, егетләре бармы соң? Кемнәр сиңа ошый? Әйтик, артистлардан, әйтик, Оскар Ю. Аннан соң Жуна исемле ансамбль бар. Мәскәүдә бар Шүрәле исемле ансамбль. Монда кем? Альберт Исмаил исемле артист бар. Минең стильгә ошамаса да, Алвин Грей исемле яшь егет, Алвин Грей исем белән. Ул 12-13 яшьтән 20 яшендәге кешеләр, яшьләрне бик тә кызыксындыра. Менә моның кебек кешеләрне дә кирәк иде. Аларга да мәйдан бирергә дә, урын бирергә. Шул. Ә үзең мәйданнан китмисеңме әле? Үзеңнең жанрда эшең дәвам итәме һәм? Ну, минем ниятем дәвам итәргә, чөнки минем әле бу ансамблем Супер Татар Рүдемән этно бәнд, ну анда бит инде сезнең яшьтән бирле танылган Муса Малик, Маликов исем белән беләсез. Иркә Ганым Мухаметова эшли минем белән. Аннан соң Илнар Фатихов, бәлки бер иң яхшы татар рок, джаз, бас гитаристлардан. Аннан соң яшь кенә барабанчы Тимур Сапаров. Ул ансамбль белән без бер диск ясадык, ул диск әле бер ел, бер елдан артык инде чыкканына. Мишәр Рүдем татар блюз. Супер татар белән әле Казанда ике тапкыр концерт биргән идек. Аннан соң Мәскәүдә, Хельсинкида икеме өч тапкыр биргән идек. Ләкин дә әлегә шул көз көненә инде эзлибез зуррак бер гастроль ясарга. Монда әүвәлге Советский Союз илләр, шәһәрләрендә Кая күп татар халыгы яши. Яңа материал да бар, чөнки ансамбльдагы азалар, минем коллегалар мине төртәләр инде, әйтәләр, кайчанга яңа диск ясыйбыз. Шуның өчен без әле инде яңа материал да чыгарабыз. Аны бәлки киләчәктә икенче дискны ясар өчен диеп. Корылтайда берәр чарасында үзегезнең җыр башкарырга теләк бармы? 25 ел әүвәл Гала-концертта бердәнбер Советский Союздан тыш артист чыгыш ясады үз җыры белән татар телендә. Ул дим бәндәгез. Мин ул шул ук җыр белән теләрдем әле чыгарга. Бирелмә татар халкы спекулянтларга сәламәт. Әнә ул җыр белән чыккан идем 25 ел әүвәл. Сүз, сүзләре бүгенге көнгә дә ярый. Бүгенге көндә дә искермәгән, ягъни ул тема искермәгән. бик авыр Ачылмый Күземә нәк яктылык Чагылмый Кем турылыкны Сүндергән Һәм азатлыкны Качырган Тормышым бик авыр Жәлләгел Юлымны җәннәткә Җиңеләйтегез Шунымыни уйлап.